Исмәгыйль Фөлфат Искәндәр улы. Бу шәһәре 3-нче номерлы мәктәбенең 5-нче сыйныф укучысы. Габдулла Тукай күңелле сәхифәләр. Бу акча аучыга, кыш аулаучыга. Шактый читенеш. Арый, талчыга. Йөгерә дә чаба. Иртә кич бердәй. Маңгайдан ага. Тирләр яңгырдай. Ышадыр үрдәк. Тизрәк бул, тизрәк. Китмәсен ерак. От мылтыкны, от. Атты. Шарт итте. Көчле җил чыкты. Эшләпә җилгә. Очты да китте. Үрдәк югалды. Эшләпә калды. Мескен эшләпә. Җәрәхәтләнде. Атты мин кышка. Китмәде бушка. Алып кайтамын мин. Мәҗрух эшләпә. Көлсә көлерләр. Кешеләр күреп. Тишекләреннән җил торыр эреп.